Саумысын милләттәшләр, күргәнегезчә, безнең еракларга барасыбыз бар. Дөресрәге Төмән якларына. Сезгә дә, үзебез өчен дә кызык сәяхәт булырга охшап тора. Без Төмән якларының, Себер татарларының иске башкаласына барып чыкмакчы булабыз. Милли ашларын татып карамакчы булабыз. Бәлки бәхет булмайса пешереп тә карап булыр әле. Аларның җырлары уникаль җырлар һәм инде менә барысын бу байлыкны үзебез өчен дә һәм сезнең өчен дә алып кайтырга исәплибез. Hayırlı saatte yolumuz başlandı. Dostlar, biz sizni Tümen yaklarından, Mullaş avulundan selamlıyız. Pışını kolektivi bilen birgelep. Bu Mullaş халкының тормыш рәвеше. Алар шат күңелле, ачык һәм җырлы, моңлы халык икән. Ничек бейбез? Ами бей белмим. Себерчә. Әле авылны күрмәдек, авылга да кермәдек, тик кәеф инде шәптән. Сүземне дәвам итәм. Бу каршы алган урын гади җир түгел икән. Bizning avlımız şu urundan başlanıp gitә, Mullaş. Элек монда булганмы инде ул? Монда урам булган. Менә монда безнең Индирә дигән күлдән Дуан елгасы агып килә, ул безнең авылыбызның уртасыннан үтә. Менә бу Урал елгасыннан агып килә, Пышма елгасы. Безнең Себер телендә аны Пышма димиләр, Пышлы дип әйтәләр. Истәлекле шуның өчен иң беренче монда авыл халкы килеп, Пыскарау үткәргәннәр. Пыскарау дигән бәйрәм безнең Себер татарларында боз сатканнар. Нәрсә сатканнар? Боз сатканнар. Боз сатканнар. Боз карау дип аталган шуның. Боз сатканнар. Алар монда җырлаганнар, бейгәннәр, уйнаганнар, искәйберләрен җыеп, әбиләрәйме йола буенча инде безгә авырулар килмәсен, авыруларыбыз үтеп китсен, кайгылар булмасын, күз тиюләр үтсен дип әйберләрен җибәргәннәр. Безгә, тарих белән мавыгучы кешеләргә музейдан да кызык бүлмә юк инде ул. Йөзеннән елмаю төшмәгән Хәшүрә ханым безгә музей тарихын, бу якларның көн күрешен сөйләде. Бу Кияү капчык дип атала. Кияү капчык. Кияү капчык. Яшь кызлар менә шундый капчыклар үзләре тиккәннәр ин башта бит менә бу сугылган әйбер, монысы чигелгән әйбер, аны турлап бизәгәннәр менә бу әйберләре белән. Һәм шуның içенә приданный салганнар. Кияүгә чыгарга әзерләнгән. Бу кыз өчен инде. Атала кияү капчык дип. Кияү капчык дип, потому что кияүгә чыгарга әзерләнгән. Кияүгә нәрсә бәйләгәннәр? Кулына бияле бәйләгәннәр, аягына носки бәйләгәннәр. Шуны куйганнар инде монда. Içine салганнар, аягыннан шарып фәйләп салганнар. Бездә бит. Ул монда кызның үзенең киемнәре түгелмени? Юк, кияүгә әзерләгәннәр. Кияү өчен бирә торган әйбер. Кияүгә әзерләгәннәр, бүләк тапшырганнар. Юк, мин иләндем, миңа беркем бүләк бирүче булмады хатын ягын. Ник сорамадың? Менә аны сорыйсы була. Әгәр дә иртәрәк сезгә килгән булсам, иләңничә монда килгән булсам, традиция буенча авылга килүче мәчет аша китә. Шуңа без дә иң элек бу изге ишекләрне ачып, уң аяк белән бисмилла әйтеп мәчеткә атладык. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Авыл халкының дингә, дини гыйлемгә тартылуы бар икән. Теләк булугына аз бит. Остазлар да булырга тиеш. Мәчеттә гарәп теле дәресләре дә алып барыла. Муллашлылар Коръәнне иңдерелгән телдә укый алалар димәк. Аллаһка шөкер, менә хәзер безнең монда укыта бара, менә мәдрәсә монда ясулар менә бөтен арапча укыталар. Аллаһка шөкер, менә безнең мугаллимебез бар. Менә бу шуннан калган телме инде менә бар. Bir ustazga öğretken. Ya siz onu ne bu klipkaları mı yapıyorlar? Var mı yazdırırsınız?
Теге хәрефләрнең нормалары, размерлары бар. Аңлашылсын өченме? Матур өчен. Сез бигрәк тырыш кеше булып чыккансыз. Татарстанга без сәлам әйтерсез. Мулла Шувалыктан, Төмән ягыннан. Исәннәрмесез, исәннәрмесез. Исәнбез, Аллага шөкер. Исәнмесез, саумысыз. Сезнең белән. Да? Әйе. Без җегетләр белән генә күнеккән инде. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Сезне сәламлый Мулла Шурта мәктәбе коллективы. Инде мәктәптә дә шулай каршылгач, монда шулай гадәткә кергән икәненә тагын бер кат инандык. Мәктәп каршында гына бакча оештырганнар. Кабачки шул таш кабак инде ансыя. Монсы. Авиа солы дип әйтәләр. Соло дип әйтәләрме? Солы, әйе, солы. Соло. Солы. Ага. А кукуруза. Мәккәй, кукуруза. Сездә кукуруза диләр. Кукуруза. Аның татарчасы Мәккәймени. Менә монда килеп үзем дә ләнсез белмәйм. Авыл мәктәбе генә дисәң дә, белем бирү дәрәҗәсе шәһәрдән калышмый. Балаларның төрле түгәрәкләргә йөрү мөмкинлекләре дә бар. Мисал өчен, робототехника авыл җирендәге балаларның киләчәге өчен фидакар хезмәт иткән укытучылар каршында баш иябез. Безнең 3-нче ел мәктәбебездә кружок пара. Робототехника аталаты. Без төсөйбез роботларны немәтә легота и на базе Arduino тоже ясайбыз. Бу роботлар безнең участвуют, катнашалар соревнованияларда. Кызык балаларның үзләренең кызыксынулары бармы? Егетләр кызыкмы сезгә менә бу әйбер? Сез йөрисезме үзегез? Түгәрәккә инәме Рушан абыйга? Сез моны үзегез программировать итәсезме? Сез түгел? Җыясыз кемнәр? Үзегез җыясыз? Авылы булгач, барыбер халыкның ничек көн күргәнен дә беләсе килә. Себернең кырыс шартларында культуралы үсемлекләр утырту бик киң таралмаган. Ә менә кышкырт асрау Алла биргән. Мансур әфәнденең шөгыле бигрәк кызык. Ул кыр үрдәкләре тота. Менә буның аякларында нимәләре бар? Бу нәрсә өчен ул? Охотага. Менә итеп куйм, ошаптыр. Ага, тотып. Тотып тор. Yo, biz hozir ovga chiqirga jiyinmaymiz, Mansur abay. Yari, anladım. Osay itib qo'yamiz. Beylab qo'yasiz? Beylab qo'yman, oyog'ini osay karabinga elektirib. Nima ko'ramsan? Ayya. Bosh. İyi ul bağıratı. Güveller düşerdi. Yo, bunun bilan anları uran boylab tigi. Bulayttirga da bo'la bitindi. Alo. Takta, men. Sekretarga beraman deydi. Bana sana men WhatsApp'ta spesial bu ineleri hemen muhtaklarlar vardı. Yo'q, endi siz masalan patsanda yasaysiz da birasi kelib ana Yo'q, anda men şalos qo'y. Aha. O'tirasың, ama kuver gelip düşer tahta. Bitnoy. Yaxşılık. Men hozirgina angladim bey. No. Buni ko'raylar. Aya, Tiginden 40 yillar o'tishlar. Siz shularni elektrasiz. Elektrasiz, men shunday atalardan. Үrdәкләр өчен хуҗа елгага төшеп су астыннан үсемлекләр дә алып кайта. Кышлар ярата. Ишенәйме? Мансур әфәнде бу кышларны үзенең балаларын караган сыман карыйдыр мөгаен. Аутентично дип әйтик. Рәсилә ханым ястыклар тутыра, тәмле ризыклар пешерә, бәхетле картлык шулдыр ул. Сез Муллаш авылында хәзер саф Сибир татар авылы. Ләкин соңгы елларда инде безгә башка халыклар күчеп килү сәбәпле авыл үскән, руслар белән яшибез инде бергә. Мәктәптә безнең элек гел татар балалар укыган, татарча укыганнар 60-нчы елларга кадәр. Соңгы елларда инде менә ике теллелек. Ләкин татар теле бер вакытта да бетмәгән, һаман да сакланып килә, укытыла. Ни өчен Муллаш дип атала авылыбыз? Иң беренче менә бу 300 ел элек Муллаш исемле бабай Шыкча Явызбы якларыннан бер балыкчы килеп утырган монда. Менә шул якларның җәйге йорты булгандыр бу урыннар. Чөнки 2 елга монда күлләр, саслар, балык күп булган. Кеше монда менә шул яшәү өчен, табыш өчен килеп яшәгәннәр. Ул бабаның инде 2 малае булган. Шуннан авыл зурайып менә үсеп киткән. Кичебез Пышны коллективы белән Нариман әкәнең яки Нариман Цәүнең йортында үтте. Ризыктан истем булып булмый диләр дә, җыр булганда
була икән. Табынны җырламый башларга ярамас. Бер кайчан да ишетмәгән җырлар күңелгә үтеп кирип, күздән яшьләрне төртеп чыгара. Безнең күзләр күрмәгән, телләребез татымаган ризыклар күп монда. Тик ашап, күпме мәгълүматны ишетми калып булмый бит. Үзем тыңлыйм, үзем барсын да истә калдырырга тырышам. Иң кызык әңгәмә сүзләрнең аермалыгы турында булгандыр. Бигрәк бай икән безнең татар теле. Мин Төмән районында Талымхан авылында. Бездә урысча калинаны әйтәләр мацыр дип. Сездә Милеш. Мацырны. Балан. Буларда балан. Бездә мацырны балан. Сездә? Балан мин чөнки мин килгән килинчә. Я балан. Сездә? Балан сездә? Мацыр буларда мацыр. Һәр кем пошны ансамблен бизәп турса да, Җәгъфәр әфәнде коллективның йөрәге. Аңа чын күңелдән озын гомер телибез. Нинди җыр байлыгы йөртәләр бит алар күңелләрендә. Уникаль фольклор байлыгы. Җырлап, кәпләшеп яки гәпләшеп утыра-утыра, инде караңгыда төшкән кичтә җиткән, без гадәттәгечә тапшыруыбызны капка төбендә башлыйдык. Ләкин менә бу юлы без тапшыруыбызны капканың төбендә тәмамлыйбыз. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең менә әлеге тапшыруыбызның тәмамлануы ул нәрсәнеңдер башка әйбернең башланып китүе мөгаен. Беренчедән, безнең күңелебездәдер инде ул. Һәм шул күңелебездә ниндидер яңа орлык шытып чыгачак, һәм минемчә, әлеге тапшыруны караучы безнең тамашачыларыбызның да күңелләрендә ниндидер Себер татарларына карата хөрмәт һәм алар турында әзрәк кенә күзаллау барлыкка килгәндер дип ышанып калабыз, һәм бу безнең милләтебезнең күп кырлы һәм көчле икәнне тагын бер дәлил, тагын бер истәү, тагын бер орлык булсын дип без тапшыруыбызны тәмамлыйбыз һәм киләсе очрашуларга кадәр дип әйтеп калабыз. Сау булыгыз, милләттәшләр.